Укучылар, Hindistanda касталар deyilgan temamızның практик ілішін башлайбыз. Бірінші бирим. Аңлатмаларына терминларга туры китереп, укылар белән җыегыз. Җаваплар. Кахин брахманнар брахман авызыннан яралган. Сугышчылар брахманның көчле кулларыннан яралган. Игенчеләр брахманның бутларыннан барлыкка килгәннәр. Хезмәтчеләр брахманның аяк табаннарыннан яралган. Икенче бирим. Текстан тарихи хаталарны табыгыз. Дөрес җавап. Брахманга кизенгән Шудрының кулын кискәннәр. Ә брахман Шудраны үтерсә дә, аңа җәза бирү каралмаган. Шудра мәсәлән бай ниндидер атаклы сугышчы хәерчелеккә төшә алган. Кеше үзенең кастасын берничек тә үзгәртә алмаган. Һәм кем булып туса, шул булып үлгән. Өченче бирим. Буш калган урыннарга аста күрсәтелгән сүзләрне куеп текстны языгыз. Җавап. Күчмә халыкларга һәр вакыт яңа көтүлекләр кирәк булган. Чөнки аларның төп байлыгын терлекләр тәшкил иткән. Бүгенге көндә дә Hindistanның акча берәмлеге рупия сарык дип атала. Көтүлекләр һәм көтүләр өчен кабиләләр арасында кан кыйгыч сугышлар да булган. Юкка гына Hindistanга күчеп килгән ариялар телендә сугыш сүзе сыерлар табарга омтылу. Кабилә башлыгы сыерларны саклаучы дигән мәгънәгә ия булмаган инде. Дүртенче бирим. Дөрес җавапны тап. Hindistanda нәрсә уйлап табылган? Дөрес җавап шахмат. Укучылар, Hindistanda касталар deyilgan темабызның практик өлеше тәмам. Онлайн мәктәптә кабат очрашуларга кадәр сау булыгыз.